İdil Şulman susaqlağışında su sayıqqan. Spas rayonunda İdil yılğasında şəxsi yaxta sozluqqa botqan. Alekseyevski rayonunda Şulman yılğasında ir-ot ləmli urundan çıqalmışa intikkan. Bəxitke zor ziyan görüşülər yox. Əmmə mınday sayığı Respublikanın köpkünə xalqın burşi turğan problema. Su sayığı səbəbləri bilən xəbərçilərimiz də qızıqsındı. Sochiga бару yolunda yaxta sazlıqqa batqan. Spas rayonunda İdildə məcburi toxtalış bola. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре вакытында килеп җитә. Судны сазлыктан катер ярдәмендә чыгаралар. Зыян күрүчеләр булмый. Алексеевский районда да бер кешене коткарганнар. Шулман елгасында балыкчы ләмгә төртелеп ярга чыга алмый. Сәбәбе суның сайыгуы. 11 ел элек тә Шулманда шундый хәл булган. Державин исемендәге Туган яклы Ираны музее директоры Фәрида Мортазина үзенең хатирәләре белән уртаклашты. Такая же ситуация при моей жизни, это было в 2010 году. 2010 елның җәе бик коры булды. Шулманда су шактый сайыкты. Безгә Ташкирмән авылына утраулар аша барырга туры килде. Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгында аңлатуларынча, хәзер 2010 ел белән чагыштырганда су 1 метрдан да артыграк биеклектә. Борчылырга сәбәп юк. Быел су дәрәҗәсе 2020 елга караганда күпкә түбәнрәк. Әмма шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Бүгенге көндә Балтика системасы буенча су түбәнрәк. 50,100-дән 63 метрга тигез. 53 метр нормага туры килә. Шулай да су саклагычта суның дәрәҗәсе өчен борчылырга кирәкми. Алда көзге яңгырлар, кыш. Сусаклагычтың торышы турында ахыргы нәтиҗәне язын ясарга мөмкин булачак. Фәнис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.